Hayırlı günler. Biz Tertip Radyosu'nun yangi sezonda qabatlanmas muңlar deb isемленген концерт şenligini башлап җибәрү уңаеннан матбугат конференциясенә җыелдык һәм безнең кунакларыбыз Исмәгыйль ва Ризалә Куттус кызы Тертип Радиосының баш мөхәррире Файзрахманов Айдар Фәтхрахман улы, Татарстанның халык артисты, Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан дәүләт фольклор музыкасы ансамблінің сәнгать җитәкчесе, Нәбиуллина Айгөл Вәлиәхмәт кызы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Без Күңел ТВ каналының баш мөхәррире, тәртипле иртә тапшыруны алып баручы Кабатланмас моңнар концертының сценарий авторы һәм Хафизов Илфак Илшат улы, Кәрим Тинчурин исемендәге театрның артисты, Мизгел театры баш режиссеры, тәртипле иртә тапшыруны алып баручы Кабатланмас моңнар концертының режиссеры. Беренче сорау, Ризалә ханым, сезгә әйтеп китсәгез иде, менә сез узган сезонда да күп чаралар оештырдыгыз. Барлык планлаштырылган, ниятләгән әйберләрне тормышка ашырып булдымы? Хәерле көннәр барыгызга да, кадерле журналистлар, коллегалар, яхшы нәтиҗәле пресс-конференция үткәргә насыйп булсын. Дөрес кирәкле сүзләр сөйләргә генә насыйп булсын дип тотыныйм әле эшкә. Планлаштырган эшләр алар күп булды инде. Иң зур проектлар ул безнең үз илемдә үз кием һәм әниләр марафоны проектларын без зур иттереп үткәрдек һәм аның Габдулла Тукай исемендәге филармония залында йомгаклау чарасын да үткәрдек. Планлаштырганча хәтта оннан да әйбәтрәк булды дип әйтәсем килә. Күңелдә теге тиер калмады, ләкин быел җиңсезганып әле ул проектларга тотынырлык ук булмады дип әйтәсем килә. Үтүен яхшы үтте, нәтиҗәсе яхшы ясалды. Ләкин үз илемдә үз кием проектын без быел да кабатларбыз дип уйлыйм. Менә әниләр марафоны ничек булыр, ансында әз генә шик калды, чөнки катнашучылар саны елдан-ел арта бара, бит анда бик күп булды катнашучылар, безнең килеп кушылды дәваниләр армиясе дип әйтик инде, һәм әз генә яшь әниләр белән дәваниләр арасында аңлашылмаучанлыклар, теге урыннар билгеләгәндә килеп чыкты. Шуңа күрә без аерымрак итеп ике төрле марафон, я ике төрле бәйге киләчәктә бәлки үткәрербез. Быел әниләр марафоны була дип әйтә алмыйм. Шуңа күрә аның инде идея авторы бар, идея авторы бәлки үзе алып китеп үзенчә эшләр марафонын, ансы теге аның карамагында кала. Әйткәнемчә, менә шул үз илемдә үз кием кабатланырга мөмкин, әниләр марафоны әлегә туктап торачак. Инде социаль челтәрләрдә безнең аңа охшаган төрле бәйгеләр булачак яңа сезонда. Үткән сезонда безнең тагын нәрсәләр булды? Шул ике зур проект, оннан соң Сәйдә Абыстай Аппакованың китабын бездә бара торган, тузмый торган бүләк тапшыруларыннан җыелган китабын чыгардык. Ул шулай ук планлаштырылган эшебез иде инде безнең Хозур нәшрияты белән берлектә. Ул әз санда булганлыктан инде сатуда калмагандыр дип тә уйлыйм. Монда менә шул аның бөтен ниләре тапшырулары урнаштырылды һәм аның хакында булган фикерләр инде. Аннан соң гадәттәгечә инде безнең татар азаны конкурсы ел сайын үткәрелә. Бу Рухи Моң иҗат берләшмәсе белән берлектә бик матур итеп үткәрелде. Ансы да катнашучылар саны да артты. Анда инде номинацияларда төрлеләнде. Бу да быел да дәвам итә торган тагын бер эшебез һәм башлап ташлаган эшләребез дә бар. Кызганыч дип әйтим инде. Татар никахы проектын башлаган идек. Бик җиңсезганып, ничек дип әйтим инде, чын мәгънәсендә республика күләмендә зур эш итеп, бу Тәртип радиосының эше генә түгел, бөтен кешегә дә уңайлы портал булдырып, анда татар никахын ничек үткәрергә тиеш икәнен күреп, бөтен кешедә күрә алырлык итеп, үрнәк никах әсбаплары әзерләү белән төгәлләнергә тиеш иде бу безнең. Туктап калды. Бәлки киләчәктә дәвам итәрбез. Инде сәбәбе теге ширин яшергән үлгән ди әйтмичә булмый бит инде. Без чөнки сезон уртасында 3 кенә кеше калдык радиода. Төрле сәбәпләр аркасында кыскартылу булды. 3 кеше, менә Ләйлә Ялалова, мин һәм звук режиссер, тавыш режиссер дип әйтәбез. Шуңа күрә безнең шактый гына планлаштырган әйберләр булмый калды. Ләкин бу тапшыруларга зыян китермәде. Яңа тапшырулар сезонда безнең үткән сезонда булдылар. Менә Җанкаем Җанашым Венера Шәмиева аны ничек башлап җибәргән булса, шулай матур иттереп кенә дәвам итте. Аннан соң инде Рузәлә Юсупов, танылган галим, безнең инсафлының теле саф тапшыруын башлап җибәрде.
концертларда һәм дәвам итәчәк. Рәкыйб абый Гаффар безнең мәңге сүнмәс нур тапшыруын бу инде дин сабаклары шикелле безнең сәгать буена бара торган бик яхшы тапшыру ул башланып китте һәм дәвам итәчәк. Хокук һәм хаклык шулай ук. Аннары Фәнзилә апа Яткәрова Фәнзилә апа Җәүһәрова, халкым яткәрләре дигәчтен фамилиясендә бездә инде халкым яткәрләре дигән кыска гына матур рубрика алып бара. Һәм әйткәнемчә, хокук һәм хаклык ул безнең юристлар ассоциациясе белән берлектә үткәрелә. Социаль проект дип әйтәсем килә инде, халыкта булган бөтен сорауларга да без инде җавап бирәбез. Онысы да яхшы үсеш алды һәм сәламәт булыгыз тапшыру эфирга чыга башлады. Җәй көне дә ял вакытында күп эшләр эшләнде, эш эшләнә инде бара. Бу медиа сабан туйда катнашып менә безнең Айгөл белән Илфак шактый яхшы урыннар алдылар. Аннан соң инде пляж волейболы татар телендә сөйли торган радиолар арасында үткәрелә бит ел сайын. Быел да ул үткәрелде. 7 команда арасында ялгышмасам, 3нче урынны алдылар. Гомумән тәртиптә эшләр эшләнә, планлаштырылганнары бөтенесе үк эшләнеп бетмәсә дә, әлегә Аллаһка шөкер инде. Һәм видео карыйбыз, Имиджевый ролик. Менә безнең имидж ролик әзерләнде. Бабай, бал кортлары ничек шулай бер дә ялгышмыйча? Кәрәзләргә тәмле бал җыялар. Һәр эшнең үз тәртибе бар аның улы. Әнә бал кортларын карап син. Без диләр. Бердәм алар, тырыш. Шуңа күрә һәр эшләрендә татарның үз тәртибе бар. Тәртипле халык югалмый, татар тәртипсез була алмый. Рәхмәт һәм кабатланмас моңнар концерты турында да әйтеп китсәгез инде. Кайда булачак, кемнәр киләчәк? Кабатланмас моңнар концерты. Без инде үткән сезонны, менә мин теге архивны барлап утырганда, шул үзебез үткәрәчәк Үзелемдә үз кием проектының пресс-конференциясе белән башлап җибәргән булганбыз икән сентябрь аенда. Ә монысы инде шул гадәт буенча дип әйтик, без туры эфирларыбызны сентябрь аеннан ук башлап җибәрә алмасак та, концерт программасы белән ачабыз үзебезнең яңа сезонны. Бу инде бер яктан алганда яшерен батырын түгел, теге ниндидер табыш алу нияте белән тотынган эш иде. Кабатланмас моңнар концерты. Әзерли башлагачтан без моны күптән эшләргә тиеш булган дәвамлы бу концерт эшчәнлеге икәнен аңладык. Алла бирсә, җиңел кулдан булсын. Бу безнең 22 сентябрь көнне кичке сәгать 7-дә Чулпан мәдәният үзәгендә булачак, Алла бирсә. Исеме инде җисеменә туры килер дип ышанабыз, чөнки без бит инде әйтәбез, үткән белән көткән арасында күпер салучылар дибез үзебезне. Менә шул үткәннең иң яхшысын көткән белән радиода гына түгел, сәхнәдә дә тоташтырасы кирәк инде. Артистлар составы безнең бик көчле, анда күренекле шәхесләр, инде афишалардан карап беләсез, менә шуларның берсе безнең инде һәрдаим достыбыз булган, теләктәш булган, безгә киңәшче булган Айдар абый Фәйзрахманов, Шамил абый Әхмәтҗанов монда, безнең һәр вакытта да бездә тавышы да яңгырап тора торган Фуат абый Галимуллин да сезләрнең бу концертта галим генә түгел, матур тавышлы диктор гына түгел, шагыйрь генә түгел, ул шигырьләр дә яза бит әле. Җырчы икәнен дә күрә алачаксыз, чөнки ул иң беренче чиратта Казан каласына яшь вакытта җырчы булырга дип килгән булган һәм Татарстан радиосы аңа фатир бирәм дигәчтен радиога эшкә урнашып, шуннан шушы тел өлкәсенә киреп киткән кеше. Кызыклы нәрсәләр бик күп булачак. Монда безнең Зөһрә апа Сахабиева, Зөһрә апа Шәрифуллина, Лена Бичарина, Алмаз абый Хәмзин, һәм менә Алмаз абый дигәч, әле концертның сценарийсын язучылар һәм режиссерлар бу хакта әйтеп китер. Тагын бер сюрприз көтелә инде. Алмаз абый ул безнең бит 67нче елда оешкан булган саз ансамбле, Айдар абый. Шул ансамбльдә җырлаган кеше, ул үзе генә түгел, шул ансамбльнең кызларында җыярга тырышачак һәм инде бу безнең яраткан радио тыңлаучылар һәм концертка килгән тамашачылар өчен бик зур бүләк булыр дип
уйлыйбыз. Монда инде яшьләрдән дә күпер булгач бит инде безнең өлкәннәрдән башласак та яшь үзенчәлегенә карап дип әйтгәндә күпернең баганалары булырга тиеш бит бүгенге көнгә тоташтыручы. Анда безнең инде менә Зөфәр абый Хәйретдинов, Рөстәм Закиров шулай үсә килә, Филус Кахиров, Рамил Миндияр, Рөстәм Насыйбуллин, Сиринә Зәйнетдинова, Марсель Вагызов, Чулпан Әхмәтҗанова, Алина һәм Азат Кәримовлар, Миләүшә Закирова, бу инде Рөстәм Закировның кызы, онан соң риваять этно төркеме, Гөлназ Гафурова һәм балалар филармониясе менә бүгенге көн, бүгенге башы инде күпернең балалар булачак. Һәм бик яхшы музыкантлар да каралган инде. Кирам абый Сатиев, монда Ринат абый Мөхәддинов, баянчыларыбыздан инде Ринат абый Валиев, Динә Закирова, Айнур Муратов, Динар Бәдердинов, Булат Шәрипов һәм бу санап үткәннәре инде теге артыгы булыр дип әйтмим, бөтенесе дә шушы кешеләрне Алла бирсә булырга тиеш. Бу шун мәгънәсендә ял иттерә торган рәхәт һәм үзеңнең теге тамырларыңны тыя торган тамаша булыр, дәвамлы булыр дип ышанам. Рәхмәт, һәм концерттан видео карыйбыз. Шулай? Безнең әле Концерттан анонс карыйбыз. Юк, анонсын карамыйк. Без Айдар абыйга сүзне бирик, анонсын карабыз. Рәхмәт. Айдар абый, әйтеп китсәгез иде, сез менә концерттан нәрсәләр көтәсез, нинди өметтәсез? Рәмис, менә мин озгына юл башымда әйтеп үтәсем килә. Башта менә шушы тәртип радиосы турында. Чөнки мин даими рәвештә менә кайда юл тотсам да элек миннән сорыйлар инде. Айдар абый, син юлда нәрсә тыңлыйсың дип. Мин ул вакытта әйтә торган идем, мен юлда тынлыкны тыңлыйм дип. Бер инде радиода тыңламый, тыңлап барам дип. Менә инде соңгы 50 яшымнан инде бу якка таба киткәч, 60-ны тутырып 70-кә таба киткәч, менә тәртип радиосы барлыкка килде. Тәртип радиосын мин даими рәвештә кая гына барсам да, кая гына кайтсам да, үзем машинада, үзем шушы тапшырды тәртип радиосын тыңлыйм. Тәртип радиосы мине үземнең балачагыма алып кайта. Тәртип радиосы мине үземнең яшүсмер чорыма алып кайта. Тәртип радиосы мине хәзерге замана музыка агылышы белән, хәзерге замананың көнкүреше белән гел таныштырып, менә шулай бәйләп тора. Менә кабатланмас моңнар бүгенге көндә, менә шушы моңнар кызганычка каршы моң дигән төшенчә, кабатланмас татар моңы дигән төшенчә бүгенге көндә юкка чыгып бара. Һәм моны әйтергә кирәк, бу бик аяныч, бик ямсыз әйбер. Мин үземнең гел чыгышларында да, концерт чыгышларында да әйтәм, татар халкын татар итеп тоткан әйберләрнең нигезендә аның теле, аның моңы, аның менә шушы сәнгате ята. Бу турыда миңа инде гел тапшыруларда кабатлап әйтәм, конференциялар вакытында 90-нчы елларны Уфада концерт биргәннән соң, монда Хайдар Бегешевлар күренекле җырчылар, Рафаэль Сахабиевлар, Руслан Даминовлар, Мөнир Яковлар кызганычка каршы аларның инде күбесенең исемнәре бүгенге көндә аларның моңнары, аларның калмаган шәхс буларак алар онытып та баралар. Шул вакытта концерттан соң Тәлгат Таҗетдин безнең сәхнә артыбызга кирип, сез егетләр милләтне саклауда безгә караганда да, дингә караганда да күп эш эшлисез дип әйтеп киткән. Ул минем гомерем буена менә бер ниндидер девиз булып калды. Мин шунда менә дин әһелләренең сәнгатькә караган карашларын тоеп калган. Инде менә кабатланмас моңнарга килсәк, монда мин күреп торам, монда минем дәвр җырчылары гына түгел, без инде өлкән буын җырчылары, монда берничә буын җырчылары бар. Монда бездән соң безнең буынга алмашка килгән җырчылар да бар. Аларга алмашка килгән инде яшь җырчылар да бар. Әмма монда катнашкан бу җырчыларның һәрберсен мин әйтә алам, аларның радиода мин тавышларын ишетүгә кем җырлаганын таныйм. Әмма дә ләкин башка радиоларда менә океан, дулкыны бу агылган музыка өлкәсендә мин кай вакыт кем җырлаганын аңлап та бетермим. Чөнки алар бөтенесе бер тавыштан, алар бөтенесе бер ритмда, алар бөтенесе парлы. Анда парлы эзләп тә торасы юк, алар инде парлашып беткән. Әмма менә шушыңа да каршы берникадәр көш киртәсе куя торган бер концерт бу. Кабатланмас моңдар. Монда һәр җырчының үзенең моңы бар. Һәр җырчының атап әйтергә була, үзенең җыры бар. Халык күңеленә кергән. Мәсәлән, Зөһрә Сәхабиева дигәндә минем күңелемә иң беренче җидегән шишмә килеп баса.
Айдар Фазрахманов дигәндә инде ул минем күңелдә субыйны әнкәй кайтып килә. Я мин сине шундый сагындым. Зөһрә Шәрифуллина Сарман җырлары, чөнки Сарман тәмамән. Алмаз Хамзин дигәндә инде минем күз алдыма аның юморы, Алмаз белән музыка факультетында укыган чорларым килеп баса, чөнки һәрберсенең үзенең юнәлеше бар. Менә шуның өчен мин бик борчылып куйдым. Тәртип районында эшләгән менә 3 кенә кеше. Әмма дә ләкин шушы 3 кеше бүгенге көндә бик зур эш башкаралар. Моны әйтеп аерымча саусызлыклап әйтергә кирәк, алга таба кыйбла тоталар, алга таба да аларның планнары бар. Шуның өчен үзләренең күргән юнәлешләре бар. Менә шушы юнәлештән тайпылмас. Чөнки гомумән яшәү рәвеше ул көрәш, яшәү рәвеше ул мәгълүмат бирү. Чөнки мәгълүмат чаралары безнең балачактагы гына шикелле бер-ике генә радио түгел. Мәгълүмат чаралары ташкан кебек агыла, интернет кысалары да, ул радиолар, ул телевидениелар. Шуның өчен мин кабатланмас моңнар дигән менә бу беренче концертта уңышлар телим. Һәм аның киләчәген менә шушы дәврдән дәвргә килгән җырчыларны киң тамашасында тәкъдим итүдә мин Тәртип радиосына зур уңышлар телим. Амин, шулай булсын. Менә хәзер роликны куйсак була инде. Айдар абыйның хәйр фатихасын. Кыска гына тоттым. Аты Рәмис мине туктатты ул, беләмме? Туктатмый, яхшы сүз. Тәртип радиосы. Дәвәттием, син үзең Тәртип радиосы үткән белән көткән арасына күпер сала дисең. Ә үзең һаман да пластинка радио тыңлыйсың. Hey! Кабатланмас моңнарны кайда гына тыңласаң да, җанга дава, шифа кызым. Дәвәттием, кабатланмас моңнарны карап та була. Тәртип радиосы 22 сентябрь Чулпан мәдәният үзәгендә концерт карарга чакыра. Вай мени! Кайсы мин дә барам кызым. Рәхмәт. Айгөл әйтеп китсәгез иде, менә Тәртип радиосын эчтәлегенә туры килердәй концерт программасын әзерләү ничек булды сезгә, кыен булмадымы? Һәм нәрсәләрне күз алдында тотып сез эшләдегез концертның сценарийын төзегәндә? Кыен дип әйтмәс идем, чөнки менә бу концертта катнашучы җырчыларның сәхнәдәге башкарган җырларын инде мин үзем дә тыңлап үстем, һәм алар берсе дә миңа чит түгел, катнашучылар да берсе дә чит түгел, һәрберсе белән инде шушы сәнгать иҗат дәврендә аралашкан, бер сәхнәдә чыгыш ясаган якын кешеләрем, дусларым дип әйтергем. Һәм шунысы бик күңелгә рәхәт булды. Кайсы гына артистка мөрәҗәгать итмә, менә шундый без яңа проект ачабыз, башлап җибәрәбез. Сезне күрергә телибез шушы концертта, катнашагыз, бик күңелле булыр иде, рәхмәтле булыр идек дип мөрәҗәгать итүгә бөтенесе, һәммәсе бик теләп, хәтта менә шундый очракларда булды Зөһрә апа, гафу, мин сүндергән идем бугайны менә. Әле теләп кенә түгел, мин инде Айгөл телефонын сөндергәндә әйтеп китим. Үпкәләүчеләр дә бик күп, аны әйтергә кирәк. Шуңа күрә бу концерт кирәк икәнне тагын бер шандык инде. Әйе, шуның хәтле бөтенесе менә шулай бик теләп киләләр. Хәтта Зөһрә апа Шәрифуллина үзенең Башкортстанда концерты булган, планлаштырган концерты бар иде. Хәтта ул аны күчереп, Тәртипнең шушы беренче концертында минем кулларым, минем аяк-кулым җиңел, катнашыйм әле дип яңадан шалтыратып, менә шулай дип бөтенесенең килергә атлыгып һәм катнашырга теләп торулары безнең өчен инде ул үзенә күрә барыбер дә ниндидер этәргеч булды. Һәм инде бик күп теләүчеләр, менә без дә катнашыр идек дип теләүчеләр, шуңа да инде без бу безнең башлангыч кына бит әле. Киләчәктә Алла бирса инде бу безнең тулы бер цикл булып дәвам итер дип өметләнеп эшләргә дип ниятләп торабыз. Максатлар зурдан, һәм инде алдагы концертларда инде менә шул катнашырга теләүчеләрне чакырачакбыз. Сценарий ягына килгәндә,
Ризаль әйтеп үтте бит инде, үткән белән көткән арасына күпер салу ниятеннән, әлбәттә безнең монда өлкән буында, урта буында, яшьләр дә һәм инде күпчелек җырлар, алар инде безнең шушы җырчыларыбызның күп еллар дәвамында аларның исемен барлап, һәм инде менә шушы җыр белән без бит җырчыларны җыры белән ничектер менә күз алыйбыз. Әйе, һәм инде шундый күп еллар инде халык күңеленә сеңгән, кергән, һәм хәзерге көндә дә ул инде күңелдән ерак китмәгән шул җырларны халыкка җиткерәчәкбез. Аннан соң бит инде безнең Тәртип радиосының тыңлаучылары ул өлкән буын гына дип әйтү гомумән дөрес түгел. Яшьләр дә бик яратып тыңлыйлар. Шуңа күрә инде яшьләрне дә кызыксындырырлык итеп эшләргә тырышабыз. Мен дә бер-ике генә сүз кушып китәм әле. Менә афишага гына караганда да без инде һаман да бер генә концерт дип әйтәбез дә, әмма мондагы катнашкан җырчыларны мин 3-4 концертка бүлерим. Шуның өчен бүген билет алмаган кешеләргә мин мөрәҗәгать итәсем килә. Сез бер генә концертка бармыйсыз 22 көнне. Сез бер 3-4 концертта караган кадәрле моң алачаксыз. 3-4 концертта караган кар күрәсе, җырчыларны күрәсе. Шуның өчен рәхим итегез. Һәм тагын сер генә итеп әйтәм, мин моны киң тамашачыга әйтмим, менә бары тик шушы пресс-конференцияда гына әйтәм. Әле мин үзем белә бу концертка фольклор музыка дәүләт ансамблен алып килмәкче булам, чөнки biz әле яңа гына менә Түбән Новгородта чыгыш ясап кайттык. Әле генә менә без җыенып йөрибез Белоруссиягә. Бу инде дөнья күләм танылган ансамбль, безне күрәсегез килсә, безнең дәртебезгә кушыласыгыз килсә, әйдәгез бергә очрашабыз 22 сентябрь көнне Чулпан мәдәният сараенда. Һәм өстәп әйтим инде, ул безнең халык моңнары үзебезнең татар милли уен коралларыннан башка берничектә була алмый. Һәм әлбәттә безнең менә шул үзенчәлеге бар. Безнең бу концертта 7 генә баянчы танылган, без инде элек-электән яраткан баянчыларыбыз булачак. Аңа өстәбәл Азат Хәлимов, әлбәттә инде Зөһрә апа Шәрифуллина Азат абый белән булачак. Безнең бик яраткан музыкантыбыз Динә Закирова булачак. Бу үзүк менә шундый күркәм күренеш, безнең монда 8 музыкант кына булачак бу концертта. Һәм инде саз ансамблен яңадан 67 елда оешкан ТАСС оешмасында барлыкка килгән Рифкат Гомәров оештырган шушы саз ансамбленең алар инде әлбәттә хәзерге көндә алар 15-16 булганнар инде ансамбльдә катнашучы кызлар. Менә шуларның берничәсен генә булса да җыеп, тамашачыга күрсәтү, миңа калса үзенә күрә бер шулай бер бизәге булыр дип өметләнәм концертның. Рәхмәт һәм Илфакка сүз. Илфак, башта менә сезнең каршыгыздагы алмалар ул бер ничек концертка нинди дә булса, аны элемтәсе бармы концерт белән? Онсына мин җавап бирим әле, ул минем алмалар. Чөнки журналист кеше мәйдәм абит вакытында бетә инде бу пресс-конференция әзрәк кенә ашказаннарына да үзләренә теге шейпа булсын дип алмалар биреп кайтарырмын килгән кешеләргә дигән идем. Татар кешесе бит инде бер кайда күчтәнәсез йөрми. Шуңа күрә бу Тәртип радиосының үзенә күрә бер гадәте. Бүтән вакытта инде без теге җырчылар, музыкантлар алып киләдерик. Айдар абый инде үзе белән ул теге эшлисе килсә генә эшли. Шуңа күрә инде Айдар абыйны алма белән суйланырга һәркемгә мөмкин булачак. Киң күңелле булыйк дип әйтәсем килә. Көзге җимешләр чоры бит, ярминкәләр чоры башлана диде. Шуңа күрә дә инде бүгенге пресс-конференцияда менә шундый үзенчәлекле кечкенә генә күчтәнәч Ризалә ханымнан. Без инде Илфакка барып җитә алмыйбыз бугай. Илфакка күпкә чыдаганда чыдарсың инде хәзер ярминкә дигәннән бер генә әйтәсем килә, чөнки без инде афишаларда кичке сәгать 7-дә башлана дип язсак та концертны, ул әзрәк кенә иртәрәк килгән кешеләргә бик матур чара булачак. Анда хәләл маркет, хәләл ярминкә һәм китаплар сатып алу мөмкинлеге дә булачак. Бу концерт башланганчы һәм тәнәфес вакытында анда милли матур көйләр яңгырап торачак һәм инде шул көйләр белән хозурланып үзләренә кирәкле матур әйберләр дә алып булачак. Илфак, рәхим ит. Мин озак сөйләмәскә тырышырмын, әгәр сөйләп китсәм, чөнки бик кызыклы проект һәм бик күп әйберләрне әйтәсе килә. Ләкин концертка да күчтәнәч теге сюрприз булып калсын инде.
Кабатланмас моңнар дип аның исемен сөйләгәннән үк башланып киткән инде ниндирәк шивесен концертны дип. Чөнки бүгенге көндә Яшерин Батырын түгел, ретро концертлар алар бар. Шул ук Салават абыйның концерты булыбызда, анда әйтеп үтәргә кирәк, ул менә элекеге үзенең хитларыннан ясады концерт. Безнең төп максат аннан аерылу иде. Һәм ничегрәк үзенчәлекле итәргә микән дип. Әлбәттә, җырлар һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе аерылып тора. Ләкин аерым бер концерт буларак ул шулай ук аерылып торырга тиеш. Ул тәртипле булырга тиеш. Ул безнең юлдан барырга тиеш, тәртип радиосы юлыннан. Шундый максатлар куелды да, иң беренче сорау туды, җыр нәрсә ул дигән. Әлбәттә, аны башкаручы шәхесләр, әлбәттә, матур көй, ләкин миңа калса һәрбер җыр ул кешенең күңел халәте, ул истәлек, ул ниндидер бер яңалык белән. Һәрбер җырның үз чоры бар һәм шул чорда булган хатирәләр яңара. Менә бу әлеге концертта безнең хатирәләргә үрелгән булачак. Әйтергә ярдәме юктыр, Мәрзәл апа? Безнең концерт 4 өлештән торачак. 4 өлештән, теге 4 бүлек дип 3 антракт белән түгел, бер генә антракт булачак. Ләкин беренчесендә аның булачак 80-90 еллар аерым бер чор. Аннан соң 90-90ннан 2000 ел, чөнки безнең анда заманалар үзгәреп, менә хәтта ул бит тарихи вакыйгалар безнең иҗатка да тәэсир ясады. Җырлар да үзгәрде, аныңчы ниндирәк булса, ниндирәк форматта бирелсә. Һәм инде 2000 елдан соң чырлар менә бүгенге көнгә кадәр тагын шулай бүленгән, берсе аркылы берсе. Шуны да әйтәсе килә, хәтта сәхнәдә куйганда да ул Чулпан мәдәният сарае бик матур зал, кемнәрнең булганы бар, ул шундый яшел матур мөхиттән, һәм анда экран бар, сәхнәсе шундый тулайым күңелгә якын. Һәм шул экран ярдәмендә без шул чорны чагылдырырга телибез. Әйтик, интернет дөньясында мин инде үзем 70нче еллар концертын белмим, хәтерләмим, шул видеолардан гына, интернет ашында гына хәтерлим, күрәм. Шуңа аннан истәлекләр алып, шул чоргы шәһәр күренешләрен күрсәтәсе килә, элекеге Казан. Кешеләр артист белән бергә аның артындагы булган үткән гомерне күрсеннәр иде. Анда Алла бирсә Казаныбыз күренешләре булачак, Алла бирсә. Һәм хәтерләсәгез, аерым бер цикл бар, су буенда ушак яна дигән. Анда болыннарда, су буйларында төшкән видеолар. Видео формат китте бит, башта әйтик, студияларда язылса видео формат, әнә аларда кирип китәчәк. Һәм бүгенге көнгә кадәр барып җитәчәк. Әгәр дә табып булса, хәтта менә бу ут бизәлешләре бар бит әле, элекеге лампалар. Шулар ук белән дип хыялланам инде мин, ләкин ул минем хыял. Шулпан мәдәният сарае кертергә, кушарга яратыр дия әйтерме, юкмы, анысы инде икенче мәсьәлә. Беләсезме, шунысыннан мин бәхетле, чөнки чынлап та мин бәхетле, чөнки мин шушы шәхесләрне тереләй күрәм. Ашламаз Айдар абый, дөрес аңлагыз, Айдар абый белән күреп эшләү ул минем өчен бәхет. Менә мондагы зур шәхесләр белән, редакторлар белән, Рөстәм абыйлар белән, барысы белән дә күрү, алар белән эшләү ул бәхет. Чөнки вакыт үтә, ни кызганыч, әлеге менә бүгенге концертыбызда, бу 22-се була торган концертта без вафат булганнарны күрсәтмибез әлбәттә. Мәсәлән, шул ук Илһам абыйларны күрсәтмибез әлегә. Ләкин ул киләсе проектларда булыр ул безнең. Менә аларны мөмкин кадәр ныграк видеога төшереп истә калдырырга. Чөнки әлеге проектка видеолар эзләгәндә, андый видеолар юк дәрәҗәсендә. Рәхмәт Яусын Әлфиязалова үзенең концертыннан бер өлеш төшереп калдырган. Һәм аның башындагы шигырь миңа калса, менә быел гына да бөтен концерт икән шул шигырьне куялар. Рәхмәт Әлфия апаның концертына төшереп калдырган өчен. Рәхмәт Илһам абыйның менә тулайым бер концертында тапмадым мин. Бәлкем бардыр ул берәр җирдә. Аерым язмалар гына. Нишләп аның концерты юк? Бөтен кеше кырып карарлык yerдә юк. Ул архивларда бардыр инде ул безнең менә тыйынбыда әлбәттә. Ләкин ул бит халыкка күрсәтелми, чыкмый, ул каядыр ерак кушмакта җыеп куелган. Интернет киңлекләрендә менә бөтен яшьләр теләүче ачып карап, элекеге җырчыларның видео язмаларын карыйк әле дисәң, кызганыч бик аз юк дәрәҗәсендә. Менә бу концертны без төшереп, видеога төшереп, инде аны интернет челтәрләргә куярга телибез. Ул яхшы сыйфатта төшереләчәк. Ул халыкка мирас булып калсын иде. Һәм дәвамлы булсын иде инде. Менә Илфат әйткәндә, нәкъ Илфат мин башта әйткән сүзләрне әйтте, 4 өлештән тора концерт диде. Мин әйтеп үттем, менә 4 концерт карыйсыз, бер юлы сез бер концерт каларында дидем. Нәкъ шуңа бәйләнеп кайтты. Аннан соң менә
Әле генә әйттегез, Илхам абый дидегез, Әлфия апа дип. Әмма шуларны да сез әйткәндә, минем күз алдыма тагын бер әйбер килде. Менә бу игъланны күреп, татар җырының, татар маңының шәҗәрә агачы шикелле. Аның нигезендә ята менә шушы безнең җыр патшалары, Әлфия апалар, Илхам абыйларга кадәр дә булган әле безнең җырчыларыбыз бар. Бәлкем алга таба менә шундый концертта килер бер шәҗәрә концерт шикелле, җыр шәҗәрәсе. Моны эшләргә мөмкин. Менә шушындый фикерләргә дә этерә торган концерт бу. Шуның өчен мин үлем тамашасы да бик зур кызыксыну уяныр дип. Allah derse hem ne bir günü isteyim Ramiz için ki öteki Salavat abini iske alıp öttü de ilfak anlaşılmayanlık kalmasın diye beytem biz konsert programmasın әзірлейбіз bitinde кайнап йөргән вакытта теге ел сайын бер традиция bitinde ул Salavat концертына барып кайту гаилә белән барып кайттык та бу балалар дип әйтәм инде үземнекеләргә әйтәм инде чыктым да мен әйтәм бездән алдаракта бу идея белән янган кешеләр булган икән без уйлаган әйберләрне Салават абый инде концертында тормышка ашырган дим без инде әзрәк кенә теге чигенеп тагын уйлый башладык ләкин инде бөтенләй ул фикеребездән кире кайтмадык уртаклыклар бар инде чөнки бөтен кешедә сусаган бөтен кешегә дә кирәк теге тамырларга берүгә үткәнне барлау ул инде табигый хәлдер шуңа күрә шуннан чыгып әйтелгән сүз иде ул һәм кабатланмас моңнар концертының исемен сайлау турында да бик күп уйландык без ләкин шалт итеп кенә үзебездә Наиля апа Яхинаның кабатланмас моңнар дип аталган бик матур тапшыруы бара. Шул искә төште дә карар без нәрсә эзләп азапланабыз соң дип без менә шушы чыннан да концертның исемен җисеменә туры килә торган исемне сайладык. Ризалә Халисә турында әйтсәк ярыймы соң бүген? Әйтәчәкбез ул яңалыгы безнең Халисә кызыктырып куйдың инде син. Бу Алиса колонкалары. Менә Рамис инде ул сорау бирәсе килгән булгандыр безгә ул сорау ниме? Нинди яңалыклары бар дигән яңа сезонда без теге әллә нәрсә зурдан кубып алдагысын әйтә торган гадәт юк инде. Ә бүгенге көндәге бер яңалык ул менә әлеге дә баягы шушы үткән белән көткән арасында күпер дип әйтәбез бит инде, әйме? Күпер булгачтын без яшьләрдән дә бу заманадан да аның үзгәрешләреннән дә бер ничектә инде читтә кала алмыйбыз. Бу Алиса колонкалары хакында Тәртип радиосы хәзер Аллага шөкер инде менә Чаллыдагы Ринат менә әтиләрнең исемен белмим, Чаллы телерадио компаниясының җитәкчесе Ринат Рамис әйтеп җибәр инде кем ул безгә ярдәм итеп нәкъ менә шушы колонкаларда да Тәртип радиосы хәзер безнең эшли. Аның хакында да безнең ролигыбыз бар. Мин инде аны хыялланып әйткән идем үземнекеләргә. Мәйтәм Халисә дигәндә шигырь әле ул колонканың татарча әйткәннән соң да җырлый башлый торганы дип. Менә шул Алиса колонкалары хакындагы роликны да куеп җибәрсәк бик әйбәт була инде хәзер. Шул ук состав инде безнең шул ук кеше. Alisa, Tertip Radyosu. Тәртип радиосы. Varsın yaklık hislerimini, yırlarıma kuşup yırlasam. Karşı düşmezsin mi yüreğini, muhabbetim bilen Һәм рәхмәт әйтәсе килә безнең калип тапшыруын алып баручы бик талантлы кызыбыз Миләүшә Рамазанова. Ул әлеге видеоларны инде безнең ул төшереп, ул әзерләде. Шуңа күрә талантлы яшьләр белән горурланырга була. Шуннан да күпернең теге башында өмет бар инде. Ринат Гыйзатуллин. Әйе, Ринат Гыйзатуллин. Фамилиясын оныткан. Ойдар абый шигырь сөйләргә теләгән җаемны. Мин инде менә ул шигырь сөйләргә кирәк дигәч, мен әйтәм, бу шигырь белән бу кысаларга сыйырмы микән мин? Әмма дә ләкин миңа әйтүче кешеләр дә бар, Рамис, менә сиңа карап әйтәм әле моны. Ойдар абый синник шигырь укыйсың, син бит җырчы, әнә син җырлагына шигырьне менә Тинчурин театр артистлары, Камал театр артистлары укырга тиеш, әмма дә ләкин мин бик борчылам менә бу әйбергә дә. Безнең Габдулла Тукай исемле татар дәүләт филармониясына
Василий Лановойлар келділер. Шиғыр оқу тамашачы білемілер. Шошындай концертларыбыз біздің бұйық. Бұл енді бешарадан нишара міне біздің көпшілік артистларыбыз, шиғыр сөйлерге тиешлі артистларыбыз шиғыр сөйлемегендіктен мен енді шиғыр сөйлей башладым. Çünkü bu siklni biz bir köpten aşıp jibergenik Ulu Yol Eytti degen sikldan. Bu Rüstem Mingalim'nin icatına tayangan Robert Ahmedjanov, Rashid Ahmedjanov, Madaris Ağlamov. Çünkü bunlar barısı da benim buğun şairleri. Min aların köbüsü bile özünün yaşlık yıllarımda gül ararışı bir şeydireyim. Şunun için bu siklini başlayıp jibergenden sonra biz akırınlap ondan sonra Tatar sözüne gelip gittik. Men bir şatlanam. Her bir işlengen iş o alğa taba özünün neticesini bire, özünün yemişlerini bire. Hem bu bizim qabatlanmaz mыңlar degen konsertimizin de men olayım devamı hele onun ikinci türlü de bulunur mümkün. Siz özünüzün fikirlerinizin turğuzunda aytabilirsiniz. Çünkü kişi yaşağı rəvişində özünün icadı bilə, o gül komilləşə vara, o özgərə başa, kişinin özü şekilli. Bara, yerge tıyılmaslıq dərəcədə kişkinə tөгілмейін. Yerge tıyılmaslıq dərəcədə yengil tөгілмейін. Bala çağımda kişkinə idim. Жеңіл едім. Бошлық кебек едім. Тұрмыш бошлыққа ырғылған хава тәсілі меңа бәрілді. Зор басым біле қаршыма келді дә, келді. Ақ шешекке көмілген бәрінге бақшасы болып тұрмыш меңа келді. Yılga yarında şalvarını şeylep тұрған алабызы болып тұрмыш меңа келді. Кісемде дейін де yok шақта кибітке қайтқан яңа костюм болып тұрмыш меңа келді. Завод гудоклары, қызмет, хақы, мәжіліслер, жырлар болып Әнкәм қатындағы yollar болып тұрмыш меңа келді. Менің башымағына сия тұрған ойлар болып тұрмыш меңа толды. Қазір мен yük келген машинадай барам. Тұрмыш машақатларын хатта біраз тапланған болсам да мен өз кіші. Мен де бәбилерін ақ билеуге тіріп өстірген аналар аваланнан бара. Жер әйленіп ізлерімні жырнай өзіне. Бір керегі шығар. Тасма. Rüstem Mingalim bu. Рахмет. Рахмет сізге. Әлбәттә инде концертта да Айдар абыйның шигырын да, жырын да, аның ансамблінде иштә күрә алачаксыз. Алла бирсә. Насип булсын. Мен шуңа күрә әйтәм, кешенең аның шушы иҗаты да үзгәрә бара. Менә бу кабатламас моңнар концертында мен шуны әйтәсем, әмма дә ләкин һәр кешенең аның асылы бар, аның төп юнәлеше бар. Менә төп юнәлешебез ул безнең менә шушы моңнарыбыз. Менә без шушыны алып баска тиеш. Ни өчен Резаләгә бер сорау әйтәм, сез менә бу концертны кабатламас дип атадыгыз моңнар. Бәлкем без моңнарны кабатлыйбыздыр Резалә. Biz bit андагы кешеләрне кабатламыйбыз резелеп гафу итегез. Чөнки сайлаганда да моңнар ул әлбәттә татарда гына бар. Ә менә бу кешеләр алар кабатланмас. Ул кабатланмас моңнар. Sən бәгырәсенә татар маңы турында сөйләп бара. Айрам алганда да. Рахмет. Журналистларга сораулар бармы? Журналистлардан сораулар. Менә шуны сорыйсы килгән иде. Менә кайчандыр бит инде бу җырлар ретро булмаган. Кабатланмас булмаган. Менә бүгенге замандагы җырларны
Ул бит кайчан да булса шулай ук ретрога әйләнәчәк. Менә сез хәзерге җырлар арасыннан атый аласызмы? Менә шушы җырлар ул киләчәктә без аларны ретро концерт итеп уздырачакбыз дип бүгенге заманда. Үмітлілер бар инде ул, Рәмис, Аллаға шүкір. Чөнки менә Тәртип радиосын минем теге зордан кубып мактанып әйтәсем килми, үзенә күрә бер фильтры бар инде радионың безнең. Чөнки нәкъ менә шушы без Ләйлә белән менә архивтан материаллар эзләгән вакытта да кыенлыклар килеп туа да, без үзебездән соң менә бүгенге көннең яхшысын кеше булай азапланып эзләмәслек итеп калдырырга тиеш дип тапшыруларны эшләгәндә дә шулай дип саклап калдырабыз. Һәм исемнәрен язганда да, һәм җыр кем өчен язылган беренче. Аның әле берничә башкаручысы була бит җырның. Менә шул теге гадел тарих язырга тырышабыз. Әлбәттә бу безнең генә хәлдән килеп бетә торган әйбер түгел, ләкин теге янгын сүндереп маташкан чәпчәк кебек без үзебездән торган өлешне эшлибез. Баралар, исемләп әйтсәм, берсен әйтсәң, берсе үпкәли инде. Шуңа күрә өметле җырчылар бар. Берсен дә әйтмибез, ләкин тәртиптә алар яңгырап торалар, Аллаһка шөкер. Рәмис, мен дә әйтеп китим әле. Менә бүгенге чорда Илһам абыйның моңын әгәр дә без бүген яшьләргә генә тәкъдим итсәк, менә бүген Илһам абый шикелле итеп җырлаучы, җырчы туыр һәм ул андый җырчы булыр дип мин әйтә алмыйм. Чөнки Илһам абый ның җырлау, аның әһәңе, ул аның яшәү рәвеше, аның гомеренең чагылышы. Шулай ук безнең җырчыларында, шуның өчен яшьләрне бер вакытында иттар итеп булмый, нишәпсез менә ул җырларны җырламыйсыз. Нишәпсез менә ул замандагы җырларны җырламыйсыз дип, аларга андый шелтә белдерүдә бик дөрес булмас, чөнки аларның җырлаулары ул бүгенге заманның чагылышы. Һәм без алга таба әйтә алмыйбыз, аның кыйммәтлеге ничек булыр алдагы заманда, менә бу җырларның кыйммәтлеге булырмы, юкмы? Ансы инде менә нәкъ син куйган сорауга тагын бер сорау. Алга таба аны алдагы дәвр кешеләре, татар алдагы дәвр, татары кабул итә алыр микән сезнең җырларыгызны? Яисә киресенчә ул дәвр җырчылары Илһам абыйлар иҗатына, Әлфия апалар иҗатына, безнең дәвр җырчыларының иҗатына мөрәҗәгать итәләрме? Менә бу бик зур сорау. Моның өчен без ни эшләргә тиеш? Икенче сорау. Алдан күреп буламы соң, менә бу җыр киләчәктә хит булачак дип. Менә Була Рәмис. Ул беренче тыңлаудан ук сизелә торган әйбер, аның җыры да, җырчысы да, көе дә тәңгәл килгән җырлар алар бар. Кем менә әйтәм бит инде, Филүсне эзләп тыңламаслар дип беркем дә әйтә алмый. Ул шулай булачак. Ничек дип әйтим? Өмет бар, барыбер. Өмет дигән нәрсә бар, ләкин менә минем гел миңа бирә торган бер сораулар бар. Тәртип радиосына бик күп җырлар безнең кирми бит инде. Җырлар белән хәтта түләүле ротациялар сорап мөрәҗәгать иткән кешеләр дә бар, яшерен батырын түгел. Хәл күпме генә теге ничек дип әйтим инде, акчаның артыгы юк бит инде, аның бер кайчанда хәл булмаган вакытта да без ул адымга әле барып җиткәнебез юк, Аллаһка шөкер. Чөнки барбер ниндидер бер фильтр булырга тиеш. Бу элекке заманда худсовет булган бит. Менә шул әйбер кирәк инде Айдар абый. Чөнки архивта актарганда без күрәбез Ләйләйме барысында ул вакытта да булган. Кукуруз басулары турында җырлауларда, ул үсә помидорларым да нинди генә теге якын радиоларга якын китерми торган җырлар ул вакытта да булган. Ә менә шушы иләк, шуны иләп бүгенге көнгә яхшысын гына китереп җибәргән. Без башта әзрәк кенә ялгыш каладык та, архив күргәч безнең күзләр шар булды да, ой безгә байлык килде, без хәзер рәхәтләнеп кулланабыз дип, шуннан бер җырны куям, радиодан тыңлыйм. Туктады, мин әйтәм, Татарстан радиосыннан бу җырның бит ишетелгәне юк иде. Архивта бөтенесе сакланган бит. Шуңа күрә хәзер безнең истәдә бик җаваплык ул кешенең теге һәрбер кешенең үзенең эчендә утыра торган фильтрда булырга тиеш индеме, һәм белгечләрдән җыелган худсоветта булырга тиеш дип саныйм мин. Киләчәккә нормальный, яхшы, безнең теге тамырыбызны корытмый торган, онытылмый торган сыйфатлы җырлар, гомумән сәнгать әсәрләре, җыр гына түгел, көй дә бөтенесе барып җитсен өчен барбер худсовет булырга тиеш, иләк булырга тиеш. Ул ярар бөтен кеше җырчы була алмый, бөтен кешене җырлап карыйсы килә торгандыр. Ансы дөнья иркен, дөнья киң, әнием әйтмешли, һәрбер кеше җиргә бәхет өчен туа, һәрбер кешегә җитә киң күңелле булсаң име, ләкин сәхнәгә чыга торган җырлар алар икенче булырга тиеш. Һәм алай гына да түгел. Җырчылар миңа зинһар өчен үпкәләмәсеннәр име. Алар менә хәзер шундый очраклар җырчы үлеп китте, әле үзе исән чакта да әйбәт җырын, теге
композитор белән, шагыйрь белән күпме көч түгеп әзерләгән җырын, әле җырчы үзе исән вакытта да бик тә итәгатьле генә итеп сорап алып җырлыйлар үзеннән. Ярар, яңгырасын дип, безнең ул бит инде менә шушы буын ул юк дип әйтә белә торган түгел, итәгатьлек саклап яңгырасын дип алар аны әйтәләр. Ләкин бу җырларга мөмкин син бу җырларны мәҗлестә, син җырларга мөмкинсең берәр авылда концертта, бу теге авыл концертларын кимсетеп әйтүем түгел, радио фондында ул инде хуҗасы белән урнашып калырга тиеш. Ул җыр бу әйе алтын футбол, бу гадел була. Менә мин инде яшереп тормыйм, Хәния апа китеп барганнан соң арабыздан, әйме? Шундый хәл күзәтелде. Bütün җырларын алып бетерделәр дә күтәреп киләләр, менә бик әйбәт җырлыйлар. Дуэтлары да бар, шул хәтле итеп җырлыйлар, бер сүзем дә юк. Ну, мин әйтәм инде, җырла аңа багышланган искә алу концертларында, үзеңнең концертыңда җырла. Но радиода түгел. Ул менә без аның хатирәсен яңартабыз диләр җырчыларның инде, аны теге мәңгеләштерәбез диләр. Юк, мин әйтәм, мәңгеләштермисез, үтерәсез шуның белән. Чөнки ул синең язмаңда кирип кала да, аннары нинди редактор сайлап киләчәккә ничек җиткерә. Ә ул тегенең баласы шикелле тудырган кадерле җыры. Шуңа күрә гадел итеп, матур итеп, безнең истәдә бик зур җаваплылык инде. Бөтен очракта да без дә гадел булып бетә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә үзе булышсын, дөрес юлдан безне җитәкләп барсын һәм киләчәккә бездән соң яхшы эшләр калдыра алсак иде дип әйтәсем килә. Зур сүз булып яңгыраса да шулай үзебездән торганны эшлик. Менә шуны гына әйтәм инде журналистларга. Бер сорау бар иде Айдар ага. Менә сез әйттегез 70-нче елларга кадәрге җырчылардан шулай концерт оештырырга кирәк дип әйме. Сез кемнәрне менә атар идегез, нинди җырларны ишетәсегез килә? Аларны кемнәр башкарыр иде? 70-нче еллар ул бик Кадәрге. Мин 1972 елны әле кердем нигә музыка факультетына укырга. Мин әле вакытны яшьләсмер. 4 ел. Без тумаган. Яшьсез әле тумаган. Мин вакытны яшьләсмер, бер нинди музыка белемем юк. Әмма ул вакытны инде мин Nine ilhamavi repertuarım bir gaybe jırlaydıram. O vaqt noğinda min özlegimden tabiattan bergen halatim bile hatta ki xatirlim min o yılını jırlap kirdim muzika fakültetine Jalal Sadrijiyanov degan Münəcib Yihavni abisi meni qabul etdi. Men şu o yılını oynab jırlaganda özüm oynab jırlayım. Bir zaman qarayım Jalal Sadrijiyanov jırlab otura. Tarıp geldi de canıma, enim bar qayt, dokumentlarını al da gel oqırğa, sen bizim student. Men şulay etib, o yılını bir köp jırlab, muzika fakültetine oqırğa kirib ketdim. Birindi muzika bilemen bulmayşa, mana jırçılarını, 70-nji yılғы jırçılar olar bek köp, Abdullah Bey Rahimkulov, ul Tahir Yakubov, ul Zifa Basirovanlar. Ul bizim şun məğnəsində mana əli rizəl aytgan altın fondumuz. Ve indi o vaqtlarını yangırı başlagan Zəhra Səxabiyevlar, Haydar Begiçevlar yangırı başlagan idi. Mana bu dövr jırçıları olar şan məğnəsində özümüzün xalqımızga xizmət etib professional dərəcədə. Çünki zamana özgərdi. Jırını yazdırı, usulları özgərdi. O vaqtını bir jırını radioga jırlaw işin jırçı bir ay yarıb əzirlənədir. Çünki onda kötərü tavuşunu kilev, anı töşürü, anı tiş dereceye getiru usulları yok teknik nivasında. Hazır zamanı özgərdi. Hazır jırını bugün jırçı ola, ikinci günü ulanı alıp yazdıra ala, mümkünçilikleri ikinci. Bu nərsəyə, bunun tiskəri yağı nərsədə. Bu jırçının profesional yağına bir nıq təsir itətirən eybir. Çünki jırçı gereksinmi profesional yuğarılıqını. Hem indi elbette başka türlü bu özü ayrım şu ama qabatlanmaz mınlar konsertinde bizim indi evlerini görmeyeceğiz. Çünkü her vaxtda tire tavuş olacak, tire jırçılarımız, tire garmonçılarımız, tire müzik oyun krallarımız. Şunun için bizge uçraşıp mine şu mınlarımızı qabatlanmaz derecesinden gel qabatlana turgan mınlarga öldürge gerek. Bu bizim tüp maksatımız bularga teyir. Aygül bilen ilfakka sıra var indi baştay. Mine jırlarını, şoşa retro jırlarını zamança yangıraş birip
яңгыратуга сез ничек карыйсыз? Мәсәлән, кайбер җырчылар шулай әйтә, үз җырларын берничә елдан соң яшьләргә якын әйтик дип башкара. Кемнәргәдер бу ошап бетми, элеккеге яңгырашны сорыйлар. Менә сез үзегез ничек уйлыйсыз моны? Әгәр дә ул хәзерге көн җырчысы икән, ул аның аранжировкасын яңартып, үзгәртебрәк, заманчалаштырып җырлый икән, бу хәлгә мин бик тә бердән начар дип әйтмәс идем. Әмма ләкин ретро җырлар, элеккеге яңгыраган җырларны бөтенләй дә яңгырашын үзгәртеп, аның ничектер менә үз эчтәлеге, үз моңы, үз көе югала күп очракта. Менә андый очракларны мин еш кына тоям. Шуңа күрә, әгәр дә инде бу элеккеге җырларны яңартырга алына икән җырчы кеше, үзенең өстендә бик зур җаваплылык икәнен аңлап, тиешенчә дәрәҗәдә генә яңартып җырласын иде. Җырны бозасың дип гаепләү дә ишетелә бит менә шундый очракта. Менә мин шуңа әйтәм бит инде, җырны бозу очраклары бар, бик еш кына. Шуңа күрә дә алынып яңартып җырларга уйлый икән җырчы кеше. Ул аны инде шушы асылын югалтмый торган итеп кенә үзгәртергә мөмкин миңа калса. Бөтенләй дә аны заманчага туры китереп, ниндидер анда заманча аранжировкалар белән эшли икән, бу инде чынлап та җырны бөтенләй башка җыр итеп үзгәртеп бетерә. Мен Рәмис мине Айгөлне кушылып кына әйтәсем килә, җырчы буларак әйтәсем килә. Менә мин бүгенге көнемдә, бүгенге халәтемдә әйтик 1985 елны җырлаган шулык җырларымны мин бүген элек җырлаган шикелле итеп кабатлый алмас идем. Чөнки мин үзгәрдем, мин бөтенләй мин икенче кеше бүген. Ул вакытны әле мин тормышка аягатлаган бер яшь үсмер җегет кенә. Әле мин өйләнмәгәндә, балалар бәхетендә тоймаган. Әле мин гомумән җырчы буларак та, чөнки 85 елны Субиннән кайтып килә белә, мин сине шунда яздырганда, без аны 6 март көнне яздырдык. Мин әле ул минем беренче адымнарым гына иде сәнгать дөньясына. Рөстәм вакытны Калим белән Илгиз абый керде дә, иртәнге шул безнең язганда икесен дә эфирга бирергә. Ход советны узып, аның не буенча менә алар икесе дә эфирга киттеләр. Әниләр бәйрәменә 8 мартка дип. Шуның өчен әйтәм, менә бу мин һич кенә дә ул җырларны бүген кабатлап яздырмас идем. Алар ничек булган, чөнки ул шулдагы халат. Ул шул көнгә кирип калырга тиеш. Әмма дә ләкин концертларда без аны җырлыйбыз. Һәм инде мин менә бу концертта да элеккеге җырларымга таянмыйча, хәзерге халәтемне тамашачыга күрсәтәсем килә. Чөнки аларга мөгаен элеккеге Айдар Файзрахманов кирәкмидер, аларга бүгенге менә шушындый мыеклы, аксакаллы, улайган, инде 70 яшенә аяк атлаган Айдар Файзрахмановны тыңлау, аның бүгенге җыр дөньясын ничек күзаллавы мөгаен кызыграк һәм кыйммәтлерәктер. Айдар абый, сезне ничек бар шулай бездә тамашачы да ярата, кабул итә, шуңа күрә монсы өчен инде бер шиласы юк. Җырларны үзгәртүгә килгәндә мин дә үземнең фикеремне әйтим әле. Ул бит сез әйтмешли вакыт үтү белән фикер әзрәк кенә үзгәрергә дә мөмкин. Менә ул үзгәртергә ярамый. Ярый, менә шул аранжировкаларын дип әйтәбез бит инде, ләкин асылын саклап, моңын саклап, йөзен югалтмыйча гына теге мөгез чыгарам дип, асылны югалтырга ярамый. Дип әйтәм мин үземә. Ләкин менә үземнең үсмер малайның республика көненнән кайтканнан соң Кремль территориясендә анда теге үзенчәлекле безнең төркемнәр бар бит инде, әлеге җырларны җырлаучы. Шуларның җырын ихласланып интернеттан эзләп табып, кушылып җырлап утырганын күреп, ул инде тәртип тыңлап үскән бала име. Ләкин менә андый төркемнәрдә кирәк икән. Менә шушы безнең заман шаукымында, телефонлы, компьютерлы, безне бөтенләй дә аңламаган балаларны ниндидер тәргеш ясап, күзәнәкләрен, милли күзәнәген уятып, шул җырга китерер өчен алар да кирәк икән. Ләкин теге киң катлауга зур итеп чыгарып, тамырны югалтып, бөтен нәрсәне бозып бетермичә генә. Барбер теге булай гына бер нәрсә дә эшләнми икән бу дөньяда дигән нәтиҗәгә килдем мин. Ул барбер уята. Ләкин тәртипчә түгел инде бүтәнчә әйтеп. Рәхмәт. Һәм менә элеккеге концертларны без карасак архивтан, алар бит инде шоу форматында үткәрелмәгән. Хәзер bütün концертлар алар үзе бер тамаша, үзе бер концерт һәм моны шулай ук кабул итмәүчеләр дә бар. Без кеше тавышы юк икән ул инде анда биюче чакыра махсус теге спецэффектлар эшли. Менә ничек карыйсыз тамашачы, хәзерге тамашачы ул нәрсәне карарга килә?
аңа спецэффект күбрәк кирәкме? Тамаша кирәкме? Әллә инде җырма? Миңа калса, җырны аны радиодан да тыңлап була. Концертка килә кеше җырчыны күрергә, тереләй күрергә. Һәм әгәр дә җырчы шул үзенең җырын ниндидер биюгә, экрандагы мотор видеоларга һәм ниндидер утлар белән бизи икән, юк, зыян китерә түгел, нәкъ менә бизи икән, тулландыра икән. Миңа калса, бу замананың бик зур мөмкинлекләре. Әлбәттә, менә элеккеге видеоларны караган чагыштырганда, анда болын буйларында йөргән, мәсәлән, шул Айдар абыйның җырлап йөргән язмаларын караганда, анда Айдар абый гына карыйсың, бүтән әйбергә карамыйсың, җырын тыңлыйсың. Андый очракның аның да үз яме бар. Үз яме ул чор өчен. Ләкин бүгенге көндә шул кадәр технология була торып, юк, без технологиягә карамыйбыз, без элеккегечә яшәргә дип яшәргә ярамый, чөнки без башка илләрдән бик нык артта. Безгә киресенчә алга таба барга кирәк. Әгәр дә менә Айдар абый әйтте бит, җырның бер көндә яздырырга әзер булып киләләр дип. Ул бер көн эчендә җырның асылын аңлап бетергә мөмкин түгел. Аны ашар өчен. Әгәр дә ул аны әзерләнеп, мотор итеп, ниндидер мотор аранжировка белән кешенең күңеленә үтешле итеп әзерли икән, әзерләсен. Нигә безгә һаман теге артка гына карарга? Ләкин сәхнәдә концерт вакытында тере гармон уйнап торып, тере артист үз тавышы белән җырлый икән, һәм син аның шунда утырып тыңлыйсың. Ул нотасына туры китермәсә дә, ул аны үзенчә әлеге мизгелчә җырлый, һәм ул миңа калса бик күпкә кыйммәтрәк. Ә менә беренче сорау биргән идегез, ничегрәк карыйсыз элеккеге җырларны яңартып җырларга. Рамис абый, мин җырчы түгел. Мин җырчыларга тегеләй җырлагыз, булай җырлагыз дип әйтә алмыйм. Мин тыңлаучы гына. Ә мин тыңлаганда тегесендә тыңлыйм, мысында тыңлыйм, үз халәтеннән калып чыгып. Әгәр дә миңа мәсәлән шул элеккеге җырларга җыр күңелле моңланып утырасым килә икән, мин аларны тыңлыйм. Әгәр дә шул ук әйтик элеккеге җырларны үзгәрткән Элвин Грейны тыңлап әзрәк уянып китәсем килә икән, мин аны да тыңлыйм. Ул тыңлаучыдан тора, ә җырчыларга мин беркайчан да әйтә алмыйм, җырламагыз дип, җырласыннар. Һәм инде өстәп кенә бер җөмлә әйтим әле. Инде безнең хәзер тамашачы бик күп концертлар карап, аңлый, белә, тоя. Димәк, инде җырчы кеше рәхәтләндереп, үзенең бию төркеме белән сикерә бии икән. Димәк, ул инде анда бит үзе җырламый. Аны инде безнең күп тамашачылар белә. Ул инде язмасын әйе. Мин дә кыска гына бер-ике генә сүз әйтим әле. Менә монда инде без син бик дөрес фикер әйттең, менә тамаша. Элек шуннан да менә без, менә үзебезнең дәвр кешеләренә әйтәм, без концертка җыр тыңларга җырлыйбыз. Җырдан шул кадәр күңелгә рухи азык алып, рухи халәт алып чыгып килә тәдриек. Әмма соңгы дәвр вәкилләре килде, инде шуннап та концертлар әйләнде тамашага. Аннан соң фонограмманы син менә бүген яздырдың икән. Бер атна элек, синең бер атна элек булган халәтең бүгенге көнгә туры килми. Син тамашачы алтына чыгып фонограммага озашасың икән, ул синең күңел халәтең түгел. Ул бөтенләй инде синең артта калган күңел халәтең. Булар бик зур. Мин Илфатның бер сүзенә кытый гына бер әйтеп китәсем килә. Менә без бик каты артта калдык. Тәшит ил ниләреннән диде Илфат, әмма кыйммәтле анда түгел. Мин фольклор музыкасы дәүләт ансамбле белән 55 илдә булдым. 55-кә якын илдә. Һәм шуны әйтәсем килә. Шит ил вәкилләре безнең үзебезнең татарга караганда да ныгырак безне кабул итәләр. Кайда гына барсаң да. Шуның өчен әйтәм, без шул кадәр матур милләт, без шул кадәр матур сәнгатьле милләт, безнең әһәңебез матур, безнең телебез матур, безнең килеш кыяфәтебез матур, безнең кызларыбыз, җегетләребезне әле менә рус вәкилләре Түбән Новгородта булып кайттык, әле без моннан бер 3 көн әкенеп килеп шак катып тотып карыйлар. Безнең костюмнарыбызны Гарәп әмирлегендә менә бу түбәтәйне мине киеп җирмәбез. Бу Гарәп әмирлегендә моннан 15 еллык кигән түбәтәйм минем. Гарәпләр мине әйләнеп карап җыри башладылар бу заман. Мен уйлыйм, мине карыйлар булар дип. Алар мине түгел түбәтәйне карыйлар икән. Шуның өчен бүген мин менә шушы пресс-конференцияга килгәндә шул кадәр дулкынланып та килдем. Иртәдән бик каты нервланганда иде, әмма дә ләкин яшәү дәврендә мин шундый халәткә килдем. Безнең халкыбыз, безнең яшәү рәвешебез, безнең дәүләтебез, бу көндә республикабыз бик күп халыкларга мисал булырлык. Мин моны кат-кат әйтәм. Чөнки җитәкчеләребезгә тел тидерерлек түгел. Бик соңгы елларда мин
Үзебезнең булак буйларын, үзебезнең кабан күлләрен, үзебезнең студия-чакларында хәтерлим. Ә сез бүген карагыз. Рәмис бүген инде матур тапшырулар алып бара, интернет аша синең тапшыруларны карап барам. Татар авыллары турында һәрбер нәрсәгә каян белә шушының кадәр мәгълүматны бу егет дип тә аптырап куям. Әмма дә бүген аңладым, ул менә шушындый матур пресс-конференциялар бара икән. Рәхмәт. Байдара теге җавап итеп кенә гап итегез тоткарлаганда. Теге мин җырны сәнгате яктан дип әйтүем түгел, артта калабыз. Оформление, сату ягыннан, бизәү ягыннан гына. Безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Йомгаклап кына әйтегез. Барлык менә монда яңгыраган фикерләр дә инде алар хаклы барып җитәргә, иясенә барып җитәргә һәм аңлашылырга, бәгырьләребезгә үтәргә тиешле фикерләр бигрәк тә Айдар абый әйткәннең инде барыгызны да беренчедән рәхмәт килгәнегез өчен. Безне видеодан компьютерлар аркылы караучы кешеләргә дә бик зур рәхмәт. 22 сентябрь көнне Тәртип радиосының кабатланмас моңнар дип аталган концерт циклы дип әйтик инде башланып китә. Чулпан мәдәният үзәгенә барыгызны да чакырып көтеп калабыз. Кичке сәгать 7-гә монда инде яшь үзенчәлеге безнең 6 яшьтән өлкәнрәкләр өчен дип әйтәбез. Үзенчә теге шикләү булмаса да, шундый үзенчәлек куела инде. Тәнәфестә һәм соңыннан безнең хәләл ярминкә дә була, аңа да әзерләнеп килергә кирәк. Һәм нәрсә дип әйтәсем килә йомгаклаганда. Менә бер вакытны ул бит инде психологларга бармый тормыйсың. Ничәдер еллар элек миңа шундый сорау биргән иде бер психолог. Үзеңнең киләчәгеңне ничек күз алдына китерәсең, шуны теге сурәтләп күрсәт әле дип. Мин әйтәм, менә ике кул белән җәеп ачып җибәргән тәрәзә җәйге матур кояшлы көндә һәм шунда бик матур алмалар үсеп утырган алмагач дип. Мин аны уйлап та йөрмәдем, берни эшләмәдем, менә 1 минут эчендә генә җавап биргән шундый сорау булды уйлыйм. Һәм мин бөтен кешенең дә Тәртип радиосының да киләчәген менә шушы теге мул уңышлы, матур да, тәмле дә дип әйтим инде, файдалы да киләчәк көтүен телим. Һәр кайсыгызның, сезнең дә, безнең дә, эшебездә дә, өебездә дә яхшыга өметләнүне бер кайчан да югалтырга ярамый. Әйе, бүген авыр, ләкин теге велосипедны әйләндерергә кайчан авыр диләр, тауга менгән чакта диләр. Яхшы эш эшләгәндә бер кайчан да җиңел генә булмый, ләкин аның нәтиҗәсе була. Шуңа күрә бер кайчан да күңел төшенкелегенә биргәләргә ярамый. Безнең яңа сезонда программаларыбыз күп булачак. Алла бирсә, алар хакында без инде бәйнә-бәйнә хәбәр итеп торырбыз. Ләкин әйткәнемчә, менә татар җанына, менә Айдар абый әйтә бит теге релакс кебек дип. Татар җанын сафландыра торган, татар җанына теге мунчадан чыккан соң кебек менә рәхәт була бит. Шундый мунча була торган Тукай әйтә бит, нишләп безнең тәнгә мунча бар, җанга юк дип. Тәртип радиосы һәм аның эшләгән эшләре татар милләтенең җанына менә шул шифа, мунча булсын иде дип әйтәсем килә. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Алмалар белән сыйлап узатабыз инде сезне. Үзегезнең матбугат чараларында дөньяда тәртип кирәклеген җиткереп торсагыз, бик рәхмәтле булачакбыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәмис, сезгә дә рәхмәт бик зур. Табылыгыз. Айдар